Қозғатмақшы болсаң халық көңілләрен, тибрәтмәкче булсаң иңнішке қылларын, киләү тиеш әлбәт ашы хәсрәт күйін, кирәк түгел мәгънәсе юк көлке уен. Караңгыдыр, күңелсездер гомер юлы, бу дөньяда кем килсә дә сиңа туры, шиксез аның җәрәхәтле күкрәгендә яшерен генә янып яткан хәсрәт тулы. Мискин адам тыштан уйный, тыштан көлә, ямсыз якны уйлап куя эчтән генә. Безнең гомер уен түгел, бәйрәм түгел, һич кайгысыз кеше булса адам түгел. Раз вакыт шатлык таба исерек кенә, үз-үзенә ачы агу чиреп кенә. Әмма дөнья нинди кызык, нинди хозур, бу дөньяда кемнәр бар дип миннән дә зур.